Әссәламу алейкум, Абдукәрим бабай. Хәлләр ничек? Аллаһ шөкер. Нәрсә эшләп йөрисең әле син? Килдем өйлә намазына. Ашарга алып килдең син безгә эшчеләргә. Әйе. Иншаллаһ, иншаллаһ. Нинди максат белән килдең? Изгелек. Изгелек эшләргә. Әйе. Ярты финик белән булса да, ә бит изгелек эшләр. Килегез монда. Син эшчеләргә, Бу якка. эшчеләргә ашарга алып килдең дә бит. Аллаһ ризалыгы өчен, изгелек йөзеннән. Амин, амин. Аллаһ рәхмәте булсын үзеңә. Аллаһ Тәгалә разый булсын. Әҗер савапларын җәннәтләр насыйп итсен. Машалла. Кара бабайлар ничек ашата үзегезне, ә? Ничек сыйлыйлар? Машалла, Җәмилә апа мантыйга хәрлек пешергән бит егетләр, ә? Монда эшләмә җирен эшләрсең, ә? Сез калмасын инде бит монда килмичә. Сез ашап эчеп чыккач, ахырдан бу беренче яртыларда мин бу хасталарны алып китәм. Тавык, токмач, машалла, машалла.